премиясына Көрнекле полиграфия мастера, матбугат ветераны, Майдан журналының бизәүче техник редакторы Ильшат Зөфәрулы Фаррахов лайық болды. Премияны Чаллы икмәге компаниясының генераль директоры Рафаэль Сулейманұлы Юнусов һәм Илдар Юзеевның улы Салават Юзеев тапшыра. Ильшат Зөфәрулы Фаррахов 30 елдан артык татар матбугатын һәм китап бизәү, техник эшләү буенча шөгыльләнә. Полиграфия хезмәте остасы. Ойнар алкышлар, хөрмәтле дуслар. Хәерле көн, мөхтәрәм җәмәгать. Боя мин рәхмәт хатын авыл итеп алдымда бер сүз әйтеп төшеп киттем. Монда менә тава чыктым, берүмчә тава чыгасы бар дип ишеттем. Мин нәрсә дип әйтәсем килә. Бүгенге бәйрәмебез Чаллы язучылар берлегенең оешмасының 40 еллыгы булса, шул вакытта без бүген үткәрәбез шундый чара. Бөтен Татарстан язучылары һәм бөтен билгеле шәхесләребез, башка дуслар килеп, менә шундый бергәләп безнең шушы үткән елларыбызга бөтенләй бәя биреп һәм үзебезнең тормышыбызда теге әдәби сәнгать тормышын, иҗат тормышын безгә үзебезнең хезмәт халкыбызны бергәләп, үзләренең шәхси матур эшләрне бигрәк үтәбез. Инде бүген килеп Илдар Юзеев премиясына килсәк, мин Файылдус, менә бу синең инициатива, сиңа рәхмәт. Бер яктан без бүген үзебезнең билгеле шәхесләребезне билгеләп үтсәк, аларга рәхмәтебезне әйтсәк, икенче яктан без шушы Илдар Юзеев кебек шәхесләребезне югалтмаска тырышабыз. Һәм башка шундый халкыбызның аның телен, мәгърибәтен, яшәвен сакларга үзләренең хәйри хезмәт кешеләр куйган кешеләрне искә алып мәңгелеккә беркетәбез дип әйтәсем килә. Шуңа күрә мин чын күңелемнән сезгә бу бүләкне бергәләп сезнең белән тапшырам. Киләчәктә дә шушындый Майдан журналы, башка безнең матбугат газеталар, башка журналларны шуңа күрә без һаман да халкыбызның элеккесендә, искесендә, бүгенгесендә, киләчәгендә яктыртып, киләсәк буыннарга шушындай тормышыбызның, татар халкының матур безнең тарихын, хезмәтен, юлларын күрсәткән шушындай әсәрләр булсын, кешеләр булсын, аларны күрүле кешеләр булсын, рәхмәт әйтәләр булсын. Bunlar sürecek küçük kişiler var. Bunlar kişiler mi? Şimdi bu Meydan jurnalı daha da maturarak, daha da bana balalarda, yaşlar, ruhlarda her kim şusunday kütüp olatırgan şusunday jurnal bulup kalsın, iştenliğe matur olsun, afarını iyisi durur, maturlap mansıra matur olsun. Bugün ben devam etsin. Рәхмәт Чаллы, рәхмәт Майдан журналына. Фахир абый, сезгә особый рәхмәт. Менә бик зур эш күтәрдегез, ул мәңгелеккә калыр. Мин уйлыйм, әтинең рухы ишетсә хәзер, ул бик шаттыр. Рәхмәт сезгә.